17 майда Зәйнең Ялчыгыл мәчетендә район башлыгы Разиф Кәримов, Татарстан Республикасы Дини нәзарәте рәисе, мөфти урынбасары Раул хәзрәт Зөфәров, баш казый Җәлил хәзрәт Фазлыев һәм башкалар катнашында хисап сайлау җыелышы үтте. Анда район мөхтәсибәтенә яңа имам мөхтәсиб сайлау мәсьәләсе торды. Республика мөселманнары тормышында бу әһәмиятле вакыйгалар булды. Шуларның иң мәртәбәлесе апрель айында республика башкаласында узган Татарстан Республикасы мөселманларының 8-нче съезды. Анда бер тавыштан Татарстан Республикасы мөселманларының дини нәзарәте рәисе итеп, Татарстан мөфти итеп, моңа кадәр дә шушы җаваплы вазифаны башкарган Кабил хәзрәт Самигуллин, аның беренче урынбасарлары итеп Кул-Шариф мәчете имамы Илфар хәзрәт Хәсәнов, баш казый итеп Җәлил хәзрәт Фазлыев сайланды. Ул бүген дә менә безнең арада, сезгә бик зур рәхмәт, безнең районыбызны шулай һәр вакытта да күреп белеп, безнең эшчәнлеккә, хезмәтебезгә, үзебезнең тормышыбызда яхшы бәяләр биргән өчен. Район газеталары, телевидение тапшыруларында дини темалар яктыртыла, соңгы еллардан дин галиме хөрмәтенә Ялчыгыл укулары оештырыла, Ялчыгыл мәчете эшенә капиталь ремонт ясалды, узган ел мәчет Лукойл җәмгыятенең социаль һәм мәдәни проектлар бәйгесендә грант отты. Мактаулы булган урында. Хөрмәтле мөфтиебезнең каршында да, ягъни мөхтәсибәтләр арасында да күркәм булган хезмәтен алып бара. Ягъни карасак, районга да, район җитәкчелеге дә күркәм хезмәт итә, халыкны тәрбияләүдә, инде рухи яктан күркәм итеп азык биреп, тәрбиядә Аллаһның рәхмәте илә Фатих хәзрәт тә катнаша. Аллаһ Раббыбыз иминлек насыйп эйләсен, бәрәкәт насыйп эйләсен. Сәйтүбәгә менә бу Фатих хәзрәт җитәкчелегендә бик тыныч, бик күркәм, бик матур эштәргә мөхтәсибәтләрнең берсе, ул Сагыйд хәзрәт белән бергә эшләп, матур тәҗрибә туплап, аны остаз итеп карап, менә аннан соң үзе алып, нинди матур мәчеттә дә үзәк мәчеттә ремонт эшләре дә башкарып чыкты, һәм имамнар белән дә бик дустана, бик тыныч эшли торган, бик күркәм хәзрәтебез инде. Кайбер кеше бит инде шаулап әйтеп тә йөри, ул менә алдына карап, җиренә җиткереп, эшен эшләп, әдәп әхлак ягыннан да барыбызга да диярлек үрнәк булып тора торган хәзрәт. Яңа соракка мөхтәсиб итеп, яңа бер тавыштан Фатих хәзрәт Нуруллин сайланды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.